Assalamu alaikum, muhtaram millatdoshlar. Siz Tatariston Yangi G'asr kanalini qaraysiz. Efirda Tatarlar topshiruvi, studiyada Ildar Qiyamov. Studiya bizning bugungi muhtaram qonog'i Mari El Respublikasining Otqazangan madaniyat xizmatkari, muzikant Garay Mahsumjanov. Xayrli kun Garay efendi. Xayrli kun Ildar. Eng birinchi sizning turida bilishma bo'laroq bir video yozmamiz bor. Shuni qarab o'zik, undan angamamizga kirishamiz. Татар гисләчләре ансамбле, Яшьлегем хатирәсе вокаль ансамбле, Сандугач халык студиясе, гармунчылар ансамбле һәм рус ансамбле җитәкчесе. Барысы да аның кул астында. Килгәндә татарча бер сүз белмәгән балаларны да туган телгә, мәдәниятка тарта. Гәрәй Махсумҗанов Мari El татарлары өчен гаҗәеп зур хезмәт башкарган шәхес. Ул бит бер эшли башлагач үзенә тарта, бер коллектив белән эшли башлыйсың. Сандугач вокаль студиясе дип халык исемен йөрткән шул студияне җырчылар белән мавыгып китәсең, күбрәк татар халык җырларына игътибар итәм. Гәрәй әфәнде татар гөсләренә икенче сулыш эрдергән остаз. Соңгы 5 елда шуның белән дә мавыга. Ул ясаган гөсләрдә Орча, Саба, Әгерҗе, Алтай, Бурятиядә уйныйлар. Чик дип әйтергә дә дигән шул күңел тарту, ягы минем әйтәсем килә. Һәрбер эшне эшләгәндә яратып эшләгән. Шул вакытта гына эш бара, эшнең нәтиҗәсе күренә. Моннан тыш Гәрәй Махсумҗанов Mari El Республикасында татар мәдәнияты үзәген булдырып җибәрүчләрнең берсе дә. Центрның иң авыр вакытлары булганда да без Гәрәй белән икебез бергә бөтен чараларны, республика күләмендәге чараларны уздырып чыктык. Курыкмыйча әйтәләм, ул уникаль шәхес. Чөнки менә шушы татарларны өйрәнә башлагач, без аның белән өйрәнеп киттек. Һәм менә бу ике яклы гәселәре, улар инде әйтеп бетергесез булды. Уларны сүтте, юды, сез аны күрсәгез, ул пычрактан инде пычрактан чистарттык без аларны. Ул үзе юды. Без бөтенебез инде аннары яңадан җыйгач тавышы ничек микән дип бөтен үзәк эшчеләре шунда җыелып шул гәселәрнең яңгыраган тавышларын тыңладык. Халыкны җәлеп итү, финанс кыенлыклар, баштан кичкәннәрнең нечкәлекләренә кадәр үзе генә беләдер. Гәрәй бахаш минем терәгем. Бөтен эштә беренче аңлап барысында эшли. Мин шундый кешеләр миндә эштә күбрәк булсын дип хыялланам. Татар халкы өчен бик җанып киеп йөри, бик зур каягына җитешми, мин даже аптырыйм, булдыра ул ничек өлгерә шулай барсына да дип. Гәрәй әфәнде ишле гаиләдән 5 малай, 2 кыз үсәләр. Малайларның барысы да гармунда уйный. Я тоже пошла по его стопам, тоже занимаюсь музыкой, преподаю в музыкальной школе. Внучки его тоже пошли по его стопам. Младший уже говорит, что я хочу быть как дедушка. То есть он является нашим примером. Талантлы халкыбыз җырчыларыбыз булганда эшләргә милсенгә. Ул бит үзеннән үзе бара. Алар үзләре теләп җыйлар, җырлыйлар, уенкаларында уйныйлар. Шуңа тукы үзең белгәннәрне өйрәтү, бирү менә бар. Гәрәй әфәнде, менә сез үскән гаиләдә музыкаль традицияләр гамәлдә булгандыр дип уйлыйм. Сез нинди гаиләдә үстегез? Минем абыем, олы абыем, күрше авылда, Түнтәр авылына барып, кич белән иптәш малай белән әтисе йокларга яткач, аның гармунын алып, мунчага төшеп, шунда мунчада өйрәнеп, үзе дә өйрәнде дә, аннан соң калган бөтен инекәшләрне безне барыбызны да уйнарга өйрәтте. Әнә шуннан башланып китте минем гармунда. 5 яшьтән мин Талиян гармунда уйный башладым инде. Ә менә профессиональ юлга кирип китү, музыка училищесын сайлагансы ничегрәк булды? Мәктәп этәргеч булгандыр инде. Мәктәптә укыганда да безнең директор Габдрахмановый бу малайыгызны Казанга укырга бирегез, кичкенә вакыттан укырга керсен дип. Ул вакытта Казанда интернат консерваторияда шундый мәктәп, чит авыллардан килгән балаларны укытыр өчен дип
Біз барып барадық, сыңа қалғандық біз енді бірінші класстан барға керек болған. Соның білән қалды. Насип болмады. Болмады анда оқу. Алдағы күнде 8-ші классны тәмамлағаш тағын училищеға келіп қарадым. Анда да музыка білім болмағаш, кері бұрылып айтып кеттім. Шолайда анасын радиомеханический техникумға беріп қарадым документіне. Мен мәктәпні яқшы оқыдым, бар 2-4-легіне қалғанлары бейшілер. Шынсы қызық, хаман әлі искә түшірем мен аны. Бір ай подготовительный курсларда да болдым. Математиканы бек яқшы ішлейдірем. Экзамен уақытында оқытушы билет алды, мен отырдым, ішлеп болмай. Екінші оқытушы айтады, гәрей нәрсе болды сізге, сіз әйбәт ішлейдірегіз бет. Комиссияға айтып, әйдәгіз тағын бір билет алдырыг әлі бұл егітке, ол әйбәт ішлейдірегі нәрсе аңлап болмай. Екінші билет алдым, ансыдан жауап таба алмадым. Мына шыны қазір күнде мен қабатлап айтам, бұл менға үстен сондай бір болғандыр білге деп. Сен мұнда сілерге тиіс түгіл, сен мәдәниет оқырға тиіс кіші деп. Мұны анасын қайтып 9-10 классны бітірдім. Анасын музыка училищесіне кірдім Ешқаралада. Біздің олақта 2 жыллық подготовительный курслар бар еді. Мен аны оңышлығына тамамлап. Мәктәп программасын бойында? Тональный круг бойынша? 2 жыл, да, мен бір жылда оңышлы бітіріп, сразу 2-ші курсқа мен анасын алып ашуным білән бітірдім. Біздің білән оқыған, музыка мәктәбінде оқыған иптәшлер барыс қайбірлерін қуып жетіп, ұзыпта кеттігіміз. Мене сенде тырышлықтан келе. Тырышлық дегенде, мене бұл сыйфатлар ғайләді салына. Әти-әнилеріңіз кімлер еді, нендей қанар кішілер еді? Мен бүгінгі күндедегін әти-әнилерімен бик рахматлы. Чөнки ничек дисәндә без күп балалы семьяда үстек, тырышып укыттылар безне. Безнең әти сугышта, беренче көннең ахыргы көнне сугышта булды. 7 тапкыр яраланып, сугышны Венгриядә тамамлады. Әнием шул сугыш вакытында тракторда эшләде. Кышын, жайын, ауыр вақытларда сақ колхозда, тракторда. Мен өзімнің әти-әнилерім менің шығыштан Балташ районы, Түнтер ауылынан өзімді де мен Татарстан малайы деп ғұрланып өзімді айтамын. Чөнки менің әти-әнилерім Татарстаннан туған. Міне әти һәр вакытдагы эшне бүтін ішіне әйбәт етіп орнына жеткіріп шлейді. Нәрсе эшләсә дәген балтастасы болса да бүтін әйберләрне шлейдіре. Әни біздің көбірек балалар көп болғаш біздің бір әни де матур жырлайдыр. Біздің әни ескетмәлі шынды матур тауышлы әтидәген жырлайдыр. Алардан менға шол музыкаль сәләт күшкәндір деп ойлаймын. Енді мене өзіңіз айттыңыз бейт, гармон, баян классы бойынша оқыдым деп, әміне алардан шондай басмақлы клавишлы ойын құралларынан әнімді қыллы ойын құралына көшуі неше керек болды? Аны бейт техникасы, технологиясы екіншеректір енді? Мұнда әйтірі керек екінші түрлі ойнау. Біздің кісілер шлемовидный кісілер дейм, татар кісілер. Мұнда шертіп ойнарға керек. Баян гармонларда басып, кнопкаларға басып, кемелеріне басып ойнарға керек. Екінші, үйренерге... Тілек болса шетін түгілдер енді? Тілек керек. Тілек болса үйренерге бола. Нешекте болса, башта білмәдім нешекте ойнарға екенін. Біздің күрші ауылда Нұсла ауылы, Крашын ауылы бар. Онда апайлар ойнайтырға. Біз кішкене вақытта мен бекер атағырым, анда барып, шул кісілер тауышларын тыңларға. Мен шул вақытта әлі мәктәпке ермеген вақыт шырында мен бірінші кісілер тауышын ешітті. Енді мене әйдәгіз тамашашыларға да ишеттірек әлі біз аны көрінген құралының неше керек екен тауышы деп қызықсаналардыр. Әзірек тауышын шығарып, тембрын ишеттіріп кетейік әлі. Бәрі дәсер ойнап. Рахмет.
Күрдегізме қырқазлары үстілар унар-унар, Күрдегізме қырқазлары үстілар унар-унар, Трай-рай-рай-рай, тари-рай-рай, Трай-рай-рай-рай, тари-рай-рай. Урам кие безнеке, урам кие безнеке, Çıkmasın düşman sözleri, çıksın üze безнеке, Çıkmasın düşman sözleri, çıksın üze безнеке. Biz olay tugel idik, biz bulay tugel idik. Biz olay tugel idik, biz bulay tugel idik. Soyramagan sandıgaşны soyrata turgan idik. Soyramagan sandıgaşны soyrata turgan idik. Су бойында балтырғанла шешек атмай қалдырған, Су бойында балтырғанла шешек атмай қалдырған, Келген шақта кергелеп шық, шәй ішірмей қалдырмам. Келген шақта кергелеп шық, шәй ішірмей қалдырмам. Atlarını jigip koy, senin dostlar kelgen deysinler. Atlarını jigip koy, senin dostlar kelgen deysinler. Birgeleşip birge yaşık, bir tuğanlar deysinler. Birgeleşip birge yaşık, bir tuğanlar deysinler. Менә шушындый күркәм нотада без бүгенге әңгәмәбезне дәвам итәбез. Менә бу инструментның материаллары турында сөйләшик әле. Ул нәрсәдән ясала? Кипкән агач кирәктер инде, нинди төр агачлар ярый? Менә читтән караганда бер нәрсәсе дә юктыр. Монда бу уен коралын ясар өчен самый основной дип әйтик, үстәге деканы карыйбыз. Монда ул резонансный чыршыдан ясала. Монда норат агачы, бук агачы, каты агачлар, кайын, альха, менә шундый агачлардан кулланыла. Менә материал әзерләгәндә әйтүләре буенча яшен суккан агачтан чыршыдан менә стәге деканы ясарга бик тавыш әйбәт була дип әйтәләр. Мондай бер караш бар. Аннан соң материал әзерләгәндә кышкыны кисәргә кирәк, самый теге салкын вакытта, урысларның крещение вакытында агачның смоласы әз җиргән көнне вакытларында шул 2 көн ичендә бик файдалы була дип, уңайлы була дип әйтәләр. Хикмәтләре күп икән. Менә бит кайыннан бит инде фанер ясыйлар, менә шул фанераны кулланырга ярый микән?
Була, аны фанерада була, менә бу обещайка дибез инде, кырыйларына аны ябыштырырга фанера тоже кулланыла. Бик яхшы теге авиационный фанера. Аны теге яхшы материалдан эшләнгән була инде шул. Менә тавыш төзелеше, звукоряд дигән әйберләрендә анда ничегрәк? Ул пентатоникага корылган уен корал. Безнең да татар гөсләше пентатоникада. Менә 12 кыл 5 аваз. Дүртесе безнең теге бакалары дип әйтәбез, аккомпанемент теге безнең гөслә уйнаучы апайлардан шулай дип әйтәләр, бакасы дип. Бака, И калганы монда октава ярым була инде безнең теге ки уйнарга. Мелодик ред. Ниндидер сызымнар, әдәбиятлар өйрәндегезме менә моңа кирешкәнчә, әллә берәр галим белән киңәшләштегезме? Бернинди дә сызым юк, бөтен сызымнар минем үземнең башта. Мин уйлап утырам, менә карыйм, бар инде ул теге пропорциялар саклана, ансы булырга тиеш. Бөтен үзенчәлекләре, ничеклекләре барысы башында әкренләп эшләп карап, беренче гөсләне ясап карадым, ул барып чыкмады, ул җыеп булмады аны. Бит караганда гына ул җиңел. Кичкенә генә бөтен җиңел генә ясай. Аны кыллар тарттыргач гөсләгә көч бик каты килә. Ул теге корпус таралмасын өчен аны тоже уйларга кирәк. Хикмәтләре бар икән. Хикмәтләре бар. Инде менә үзегезнең бу шөгыль бит инде күреп торам, сез моңа бөтен барлыгыгыз белән кирип киткәнсез. Менә гаиләгез, әүладларыгыз, якыннарыгыз ничек карый бу мәсьәләгә? Гаиләгә караганда шуны әйтергә кирәк, бөтен минем гаилә Үзләре дә шундый. Үзләре дә минем ансамбльдән эшләде. Минем тормыш иптәшем, кызым, кияү, и ике оныгым барысы да гөсләдә уйныйлар, ансамбльдә кызыксынып уйныйлар. Өйдә дә безнең гөсләләр бар, безгә балалар килсәләр, барысы да уйнатып. Бу теге әзерлекләр бара, индивидуаль башта һәрберсе белән дәрескә киләләр. Бөтен айрым шөгыльләнеп, аннан соң бергә утырып, бергә уйныйбыз. Шуны әйтәсем килә, минем тормыш иптәшем музыка мәктәбендә эшли, кызым белән бергә. Исеме кем хатыныгызның? Татьяна. Вот анда аның оркестры җитәкли, ул рус уен кораллары оркестры. Менә шул оркестрга дагы без татар гөсләсен кушып уйныйбыз. Конкурска катнаштык, без менә узган ел әзерләдек. Әхметшинның мотор булсын дигән җырын уйнап, кайда да барсак, шул безне күп җирләргә дә чакырлар. Шул конкурсның гран-приен алдык без татар көе белән. Тәбриклибез, котлы булсын, дәвамлы булсын. Менә татар көе дигәннән күреп торабыз, сез гомер буе үзегезнең әйткәнегезчә татар моңнарын, татар көйләрен пропагандалыйсыз, үзебезнең милли җырларны җырлыйсыз. Менә бу, димәк, милли моңнарыбызны саклауга бер этәргеч бер адым була торгандыр. Бу инде күңел халәтедер сезнең. Әлбәттә, менә ничек бу эшне башлап җибәрдем, кызыксынып, ул бу эш минем әтиемнән күчкәндер дип әйтәм, әтием балтасысы була, ул бөтен нәрсәне ясыйдыр. Миндәге шул үземә шундый цель куйдым, әйтәм, ясап карыйм әле. Булырга тиеш, үзем музыкант та булгач, әйтәм, аны бар эшләрен карап булдырырмын дип. Анысы да четерек эш бит әле, бөтен кеше булдыра алмый. Бик зак вакыт кирәк. Усидчивость кирәк инде, монда утырырга. Басылып эшләргә. Басылып эшләргә бер инструмент ясар өчен бер гөсләрне күп вакытлары ярты елда уза, күбрәк тә уза. Чөнки минем основной эшем бар, мин татар мәдәният үзәгендә сәнгать җитәкчесе булып эшлим. Буш вакытларда гына инде ничә ел отпуска булса, мин шул гөсләр белән шуны ясауда ничек итеп үзгәртергә, ничек яңартырга, яңадан гөсләр ничек моторрак яңарсын өчен, шуның өчен тырышып йөрим. Кайбер вакытларда
иртә белән иртүк уянасын, 4-тә 5-тә йокларга керми, башта шуны уйлап ятасың. Ничек итеп менә шуны бу җирен ясаргамысың? Ничек итеп яңгырага тиеш дип. Гәрәй абый, көчле ясап бирегез әле дип сорап килүчеләр бармы? Бар. Менә бүгенге көндә безнең үземнең ансамбль бар, Гүстәшләр ансамбле, анда без 15 кеше бар, Гүстәдә уйныйбыз. Татарстанда Арча районында, Балтачта, Алексеевскийда, Әгерҗедә, күп. Санкт-Петербургта уйныйлар. Бурятиядә уйныйлар. Демәк, бөтен Россиядә кызыксыну бар. Менә безнең татар гүсләсе генә түгел, гомумән бөтен гүсләләр белән кызыксыну Россия буенча бар. Безнең татар гүсләсе, мариларның үзләренеке, русларның төрле гүсләләре бар, шуңа кызыксыну. Бөтен Россия гүсләчеләр конкурслары буламы? Анда катнашырга ниятегез бармы? Менә катнашасы килә, быел Сызрындамы кайсы нидә бер зур конкурс булырга тиеш. Әле алай юк, конкретно чакыру. Хәзерге вируслар аркасында. Иншалла, менә шундый матур көннәр килсен, шушындый конкурсларда катнашып, үзегезнең хезмәтегезнең, тырыш хезмәтегезнең нәтиҗәләрен күреп, куанырга насыйп булсын. Шулай милли моңнарыбызны пропагандалаганыгыз өчен рәхмәт. Һәм сезгә иҗади уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Мари Иле Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, музыкант һәм педагог Гәрәй Мәхсүмҗанов булды. Аны белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам, бергә булыйк, бердәм булыйк. Әйдәгез, уйнап җибәрик әле, тамашачыларга күңелле булсын.